1995 елны Яр Чаллы шәһәрендә дөньяга килгән кечкенә генә матур гына бер сабый татар КВН лигасы. Һәм шуннан бирле ул бөтен дөньяга бәхет тарата. Мәркәзебезгә күчеп китә, ләкин ул бүген янәдән Яр Чаллы сәхнәсендә. Әйдә шаяр, ярымфинал башлыйбыз! Каршы алыгыз уенның алып баручысы Фаил Баязитов! Сәлам, Яр Чаллы! Чаллы драм театры! Сәлам! Исәннәрмесез, мөхтәрәм юмор сөюче дуслар, мөхтәрәм телевизор караучылар! Исәнмесез! Ниһаять, без Яр Чаллыда кунакта. Кунакта дип әйтсәм дә сәер була торгандыр, әйме? Ниһаять, без Яр Чаллыда өйгә кайттык. Алкышлар! Инде әйтергә кирәк, э, ярымфинал могҗизалар вакыты. Нәкъ менә ярымфиналда командадан көтмәгән, көтмәгән мәзәкләр, көтмәгән нидер алымнар э, күрергә мөмкин. Һәм инде э, Могҗизасы бүтән дә алып баручы да менә бүтән, әйме кичә генә бүтән кеше иде. Э, алып баручы да бүтән һәм төп могҗизасы без инде Яр Чаллы туган җиребезгә, Әйдә Шаяртның туган җирлегенә янәдән кайттык. Әйдәгез, Яр Чаллы тамашачысы безнең телевизор караучыларга алкышлар бирик әле. Ишетсеннәр әле Яр Чаллының кунакчыллыгын. Әйтергә кирәк, биредә без бүген финалга чыгу өчен һәм 100 мең сум акча өчен көрәшәчәкбез. Сиздегез, 100 мең дигәннән соң алкышлар да әкренрәк башланып китте. Чутлабрак, чутла команда санын, кешеләрне санап. Ярый, һәм инде э, шушы командаларга, шушы э, финалга узуның, финалның путевкаларын 100 мең сумның э, тормышын хәл итүче мөхтәрәм жюри әгъзалары белән дә танышып китик. Чаллы шәһәре башкарма комитетының мәгълүмат сәясәте һәм җәмгыятьчелек белән элемтәләр идарәсе башлыгы Мөхәммәтҗанова Римма Рауил кызы. Исәнмесез! Ә, 1995 елда э, Айдар Шаярт 1995 э, елда Татар КВН лигасы башланып китте дигән һәм шул вакыттан бирле аның янәшәсендә сездер, әйме? Әйе, әйе, чөнки мәзәкләреннән сизелә. Э, безнең тугры жюри әгъзасы рэпер Шәкүр. Шулай ук КВНның якын дусты Айдар Хисаметдинов. Ике бала әнисе, яраткан хатын, бизнесвумен һәм Чаллы блогеры Чулпан Гини. Һәм шулай ук инде киләсе блогерыбыз маймыллар телен яхшы белүче Дневник Татарина Рәмис. Сәлам. Менә шушындый дәртле уен булырга охшап тора. Җәмәгать, әйдәгез, э, уеныбызны башлап җибәрергә дә вакыттыр инде. Ике бәйгедә көч сынашасы бар. Ягъни, э, беренчесе сәламләү бәйгесе, икенчесе музыкаль номер. Бик, бик көчле һәм кызык кич көтә сезне. Инде әйдәгез командалар уеныбызны башлап җибәрик үзебезнең гадәти сүзләрдән. Командалар, без булдырабыз! Рәхмәт, озатабыз сезне. Җәмәгать, бүгенге уенда 7 команда 100 мең сум акча һәм финалга үтү өчен көч сынаша. Ягъни бүген безнең булачак ике бәйге. Беренче бәйге сәламләү, анда инде командалар үзләре белән таныштырачаклар. Ә икенче бәйге инде безнең музыкаль номер. Әлеге бәйгедә командалар үзләренең музыкаль фантазияләрен безгә күрсәтәчәк. Инде ул арада, ул арада шулай ук аеруча зур рәхмәтләребезне безнең оештыручыларга да әйтеп үтәсебез килә. Һәм инде әйдәгез, мин әйтеп барырмын, сез кайнар-кайнар алкышларыгызны биреп барырсыз. Әйдә шаяр татар лигасының оештыручылары. Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның татар телен һәм туган телләрне саклау, үстерү мәсьәләләре буенча Татарстан Республикасы Рәисе каршындагы комиссия. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы, Бөтендөнья татар конгрессы, Татарстан Яңа гасыр телеканалы. Рәхмәт сезгә. Һәм сүзне беренчеләрдән булып тапшырасы килә, бүгенге уенны башлап җибәрә. Чирмешәннән безнекеләр такымы. Каршы алыгыз. О, мишәрләр чыкты диләр, барган саен шаярта. Менә хәзер безнекеләр җитте ярым финалга, әйдә. Hello, привет, сәлам, килдек Чирмешәннән, шаярулар бездән, ә алкышлар сездән. Чаллы! Сәлам! Сәхнәдә безнекеләр! Китте! Матур икән, йөзләрең чибәр икән, йөрәгең эшли икән, мине көтә микән? Башлап җибәрәбез. Күз алдыгызга китерегез, Чаллыда метро ачканнар! Станция, автостанция. Автостанция станциясе. Station, автостейшн. Киләсе станция, гидроэлектростанция. Station, гидроэлектростейшн. Күлмәгең матур икән, йөзләрең чибәр икән, йөрәгең эшли икән, мине көтә микән? Әби-бабайлар оныкларын аеруча иркәлиләр һәм мондый хәлләр дә булырга мөмкин. Хәзрәттән оныгы туган көнгә свинка Пеппа сораган. Кибеттә. Әссәламегаләйкүм Исәнмесез. вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ, кызым. Менә оныгыма өч яшь тула. Хәзер бит балалар самостоятельный. Бүләкне дә үзләре сайлый. Мин түгел. Миңа Синка Пеппа кирәк иде. Э, хәзрәт, сезгә уенчыклар кибетенә барырга кирәк. Ә бу зоомагазин. Менә шөкер, кызым, әй, Алланың рәхмәте яусын. Боларын сатудан алыгыз, хәләл түгел алар. Күлмәгең матур икән, йөзләрең чибәр икән, йөрәгең эшли икән, мине көтә микән? Хәзер күп кешеләр медитация, төрле табигать тавышлары астында йокларга яраталар. Берәү йоклаганда урман тавышлары тыңлый. Казы давай. Кызым, нишлисең син анда? Йокларга маташам, әни! Булмады инде. Учак тавышын кабызыйм әле. Ярар булгандыр инде, тавык ите тиз пешә бит ул. Хәзер төрле коучлар, инфо-чегәннәр барлыкка килде. Авылда беренче коуч. Менә кичә генә мин клуб алдында чирәмдә ята идем. Ә бүген күлмәктә. Туктагыз әле, бу кызыл эчле гәлүш минем аштан соң киеп китмәгәнсездер бит? Кайгырмагыз, кайтарырмын. Аңлагыз, кешеләр. Безнең барлык киртәләр дә башыбызда. Без бу дөньяга бәхетле булыр өчен туган, әйе. Димәк, бу дөньяда акча барсына да җитәчәк! Дөрес әйтә, председатель. Бүгенге көннән алып без беребез дә эшләмиячәкбез. Без урлыячакбыз! Юк, председатель, юк! Бу юлы түгел. Исегезгә төшерәм. Кешеләр, тыңлагыз, бүгенге көннән алып без барыбыз да акча өчен түгел, ә акча безнең өчен эшләячәк. Әйе! Без бу дөньяда иң бәхетле, иң уңышлы кешеләр булачакбыз! Әйе! Туктагыз әле, нишләргә соң аның өчен? Мин белмим. Чөнки бересенең, беренче дәреснең пробный версия иде, түләүсез иде. Аның өчен сезнең һәрберегездән бишәр йөз сум акча кирәк. Бирдек бит инде, шуңа чирәмдә аунап яттың да кичә. Аңлагыз шуны, бу яңа система! Точно! Система куйдырырга кирәк, алкаш! Алкаш! Күлмәк матур икән, йөзләрең чибәр икән, йөрәгең эшли икән, мине көтә микән? Күлмәк матур икән, йөзләрең чибәр икән, йөрәгең эшли икән. Күптән түгел Child Free пропагандасы өчен 5 миллион сумга хәтле штраф дигән закон чыкты. Кешеләр, аңлагыз, балалар бит алар тормыш чәчәге, тормыш яме. Менә шулай өйгә кайтып керәсең дә, әнием дип чабып киләләр дә, кочаклап алалар. Гөлнар, нәрсә булды сиңа? Соң, штраф, пропаганда өчен штраф булгач, бәлкем агитация өчен дә акча бирәләрдер? Ну син мишәр! Сезнең өчен безнекеләр иде, рәхмәт! Чирмешәннән безнекеләр такымы булды, алкышлар. Жюри әгъзаларына сүз, каршыгызда өч смайл, елмая тор, моңсу, елмая торган һәм көлә торган өч смайл бар. Кайсысын сайлап куярсыз икән? Әйдәгез. Так, Шәкүр елмая, Айдар әфәнде безнең елмая, Рима ханым елмая, көлә, көлә безнең блогерлар. Менә шушындыйрак нәтиҗә. Бәлки фикерләрегез бардыр, нәрсәләр әйтәсегез киләдер? Хәерле кичләр барыгызга да. Монда бернинди теге әйтер өчен зур сүзләр юк. Беренче булып чыгыш ясарга ул гел авыр. Һәм инде бу бәя субъектив дип әйтик инде, бик объектив булып бетә алмый. Шуңа күрә монда моңсуланырга кирәк тә түгел, алдагы командаларның чыгышы күрсәтер барысын да. Шуңа күрә берүк моңаерлык, моңсуланырлык нәрсә түгел. Яхшы, дөрес, дөрес. Барысы да алда, яхшы уен безне көтә. Рәхмәт, әле сезнең икенче бәйгегез бар. Әзерләнегез, әйе. Озатабыз сезне, озатабыз. Ул арада безнең партнерларыбызга игътибар бирергә, алкышлар бирергә тәкъдим итәм. Татарстан Республикасының Шаяннар һәм Тапкырлар оешмасы. Бөтен дөнья татар яшьләре форумы, шулай ук алкышлар. Киләсе такымны чакырасы килә, алар инде Казаннан ук килде сезне. Көлдертәбез, шатландырабыз дип Һади Такташ исемендәге 27-нче татар гимназиясеннән теге ни такымы каршы алыгыз. Килдек без сезгә, шатмыз сез безгә. Бүген финалга үтсәк, җырлар без сезне. Сәлам! Дуслар, мин күптән түгел төштә уенның нәтиҗәләрен күрдем. Әйдә, әйдә, әй! Без Чаллыда. Так без и так Чаллыда. Бүлдермә! Без уенны тамамладык. Так уен бара бит әле. Син миңа әйтеп бетергә ирек бирәсезме бүген? Шәкүр абый микрофонны ала. Нәрсә, нәрсә? Смайликларга кулын суза. Ну, анары нәрсә? Сөйлә. Әйтердем син мине дәрестә уятмасаң. Безгә хәзер нишләргә соң? Мин беләм, уйнарга! Китә! Берәү, икәү, берәү, икәү, ялгызым калдырма. Өчәү, дүртәү, өчәү, дүртәү. Күз алдыгызга китерегез, базарда булган хәл. Улым, йә, бу, киеп кара әле бу киемне. Ну, әни, мин аны кая басып киям соң? Менә картоп, семейная реликвия. Мин гомер буе шуңа басып киендем. Мә, бас ки. Әни. Син кемгә кирәксең, ә? Әйдә, киен. Алла. Буласыңмы, юкмы инде, атаң шикелле булма әле, ә? Вообще-то обычно сине әти көтә. Әйдә, петердәмә, киенә. Әни, миңа салкын. Хә, чәй ясыйм. Әни! Син нишләп чалбарыңны салдың? Мин сиңа күлмәк биргән идем бит. Асылбек, ой, о, нинди матур малай. Кызым, кил әле, мин сиңа жених таптым. О, наконец-то мин сине таптым. Кил әле. Шайтан! Берәү, икәү, берәү, икәү, ялгызым калдырма. Өчәү, дүртәү, өчәү, дүртәү. Күз алдыгызга китерегез, самолетта булган хәл. Менә син аны аңлыйсыңмы, ә? Вот мин аңламыйм. Нәрсә менә бу соң, ә? Ни вот еще менә монда нәрсәдер анда әйтә инглизчә. Мин инглизчә не шпрехен бит. Нәрсә менә бу? Еще тектоник как будто басып тора. Мин тоже тектоник бии басып тора алам. Җә, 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 тынычлан, тынычлан. Без бүген очабызмы, юкмы? Гафу итегез. Менә бит, татарча сөйләшә аласың. А то торасың гаишник шикелле, как будто хәзер Рустам Нургалиевич проедет. Без пилотны көтәбез. Ә, мин бит пилот. Берәү, икәү, берәү, икәү, ялгызым калдырма. Өчәү, дүртәү, өчәү, дүртәү, төшермән әй шыгыма. Күз алдыгызга китерегез соңгы кыңгырау бәйрәмендәге вальс. Бигрәк матур биибез, әйеме? Менә нишләп бөтен кеше шундый яшь кызлар белән бии. Ә мин просто биим. Мин сиңа әйттем бит, ел буена аяк киемен алыштырмасаң, мәктәптә минем белән биерсең дидем. Менә хәзер бии инде. Берәү, икәү, берәү, икәү, ялгызым калдырма. Өчәү, дүртәү, өчәү, дүртәү, төшермән әй шыгыма. Хөрмәтле дуслар, беләсезме, ни өчен без бу миниатюра белән үзебезнең чыгышыбызны тәмамларга булдык? Чөнки директор соңгы кыңгырауда вальс биимисез диде. Шуңа күрә соңгысы булып калмасын. Сезнең каршыгызда Тегени Тегени командасы командасы иде. иде. Рәхмәт! Карама, кеше сүзенә карама. Бик зур рәхмәт. Казаннан теге ни такымы булды алкышлар бирик әле үзләренә. Яхшы. Жюри әгъзаларына игътибар. Әйдәгез. Ого, Дмитрий Татарина, көлә, Чулпан Гини, көлә, Рима ханым, көлә, елмая Айдар әфәнде, елмая Шәкүр. Ярый, рәхмәт, рәхмәт сезгә, рәхмәт командага, алкышлар озатабыз. Озатабыз. Киләсе, киләсе такымны чакырасы килә, алар инде безнең Мамадыштан. Шуңа күрә, ничектер Казанга килсәләр дә алар өйдә кебек, монда килсәләр дә алар өйдә кебек. Безнең экватор, Мамадыш, Изи такымы. 2024 ел, 26 ноябрь. Каршы алыгыз, Изи командасы! Өч, ике, бер, на изи. Барабыз тауга. Җыелган талпан. Аякны калтырат. Сәлам, дуслар, сәлам! Сезнең каршыгызда Мамадыштан Изи КВН командасы. Әйе, дуслар, беләсезме, бездә бит күптән түгел уңыш бәйрәме булып узды. Әйе, менә калган районнар үзләренең уңышларын поделкага әрәм иткән булсалар, без аны дөрес юлга тоттык. Менә карагыз. Ярар, җитте сезгә талашырга. Бу бит ярымфинал, җаваплы уен. Сез нәрсә әзерләдегез? Тукта, беләм. Мин имә менә супер, баһадир, безнең районны үстерүче, үрнәк главабыз Вадим Ильичны алып килдем. Каршы алыгыз! Вадим Ильич! По полям да по полям, синий трактор едет к нам, у него в прицепе кто-то песенку поет. Исәнмесез. Сезнең каршыгызда Мамадыш КВН командасы. Менә аларга киемне алырмын дигән идем. Зарплатаны кистеләр. Карагыз әле монда жюрида кемнәр утыра. Эй, туктагыз әле, туктагыз. Ә кая соң Җәвит? Вадим, ой, Вадим Ильич, монда бит Җәвит абый юк, бу бит Чаллы. Әнә карагыз Шәкүр абыйга. Рэпер, знаменитый. Знаменитый? Ник әнә карагыз, Чулпан Гини утыра. Кстати, ул элек Челны бройлерда эшләгән иде, хәзер Челны блогер. Машинагызга парковкада урын табылмады. Һей! Эй, шуны да булдыра алмадыгыз инде. Әйдәгез киттек! По полям да по полям, синий трактор едет к нам, у него в прицепе кто-то песенку поет. Дуслар, менә сезгә тоелмыймы, ничектер менә зал суынып китте сыман. Менә Шулай. кыздырырга кирәк бугай. Менә кыздырабызмы? Кирәк! Иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Күз алдыгызга китерегез, Салават абыйны роддомда керәшен малае белән бутап, чукындырырга алып киткәннәр. Ташлама, әбекәй, ташлама мине суык купельга. Хәтта ташласаң да була, суы болай ничәвә. Иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Күз алдыгызга китерегез, классташлар очрашуында булган хәл. Әй, Фәридәкәем, исеңдәме, без синең белән яшь чакта гел йолдызларга карап ята идек. Алар көн саен артып торалар иде, име? Син җүләр что ли? Ул бит парта астындагы согызлар иде. Ә, ну, исеңдәме соң, без ашханәдә бит хәтта бер тәлинкәдән ашый идек, ә? Мәхәббәт. Мәхәббәт түгел ул, дефицит иде. Егетләр, кызлар, может, берәр тартып керәбез, ә? Юк, мин бит дисбе белән баян гына тартам. Иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Дуслар, беләсезме? Ахырдан нәрсә әйтәсе килә? Әйдә шаярт ул менә Дневник татарина блогы сыман. Бер кергәч, чыгасы килми. Сезнең белән Мамадыштан Изи такымы иде. Шуның белән тәмам. Изи, изи, тамам, тамам. Тамам, тамам. Мамадыш Изи такымы алкышлар. Менә бит зал белән җан аталар сезнең өчен. Комплиментлар да булды шулай бит. Андый сүзләр ишеткәнегез бар идеме әле? Әйдәгез, җәмәгать, жюри әгъзаларына игътибарны юнәлтәбез. Так, елмая безнең дневник татарина Чулпан Гейни Римравиловна жыл көлә. Көлә безнең дневник татарина Чулпан Гейни Римравиловна һәм елмая Айдар әфәнде. Көлә безнең Шәкүр. Дүрт көлә торган, бер елмая торган Смайл Изи такымында. Әйтер сүзегез булса, рәхим итегез. Хәерле кич. Хәерле кич тагын бер кат. Изины, изины яратам, изи, изи, дизбә, Тәмам, тәмам. баян тартам. Күрәм, шатланам, молодцы. Яхшы. Рәхмәт, озатабыз. Бик яхшы чыгыш күрсәттеләр. Дүрт көлә торган, бер елмая торган смайл алдылар. Ә хәзер сәхнәгә чакырасы килә инде э, чемпионнарны. Әйе, алар бу елның чемпионнары. Әлегә Менә шулай, менә шулай каршылыйлар. Сәхнәдә Актаныш Нәмәкәй такымы каршы алыгыз. Тамашачы миннән көлми, нигә икәнен белмим. Ну менә бит мин көлдертәм һәм сезнең өчен җырлыйм. Нәрсә булды соң сезгә? Мин шуны аңлый алмыйм. Әйдә шатлан көлеп утыр. Нәмәкәй чыгыш ясый. Эй, Чаллы, нәрсә моңсу утырасыз? Әйдә, бергә көләбез! Тәмәкәйләр дә, эй, гадел жюри дә, эй, тамашачы да, эй, әйдә, әйдә, шайтан! Вот текә башладың, Чаллы! Болын чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Ә, сез әле безне белмисездер. Ну без теге иң текә кешеләр. Аңламыйсызмы? Ну актанышлар инде, әйе. Безне әле мактанышлар дип тә йөртәләр. Белмим, нигә алай дияләрдер. Менә БРИКС узды бит. Андагы президентлар бит ике-өч көн алдан кайтып, бездә Актанышта бабайда кунып яттылар. Әйе, алар менә бер дә мактанасыз димәделәр. Сезнең менә Китай президенты Ци Цзипинне Татнефть күфейкесендә күргәнегез бар идеме? Әле бит аны башкорт белән бутап шүп кыйнап та китмәделәр. Ял иттек, конечно, әйе. Мунча кердек. Южная Африка президенты мунчага ничек пычрак көе керде, шулай пычрак көе чыгып та китте. Так, стоп! Сез нәрсә күрсәтәсез? Син кем? А, без бит әле сезнең белән таныш түгел. Мин чувство юмора. Юмор хисе. Хис of humor. Туктале. Ә син нигә шулай карадан киендең? А, сез ишетмәдегезмени әле? Юк. Минем бит бүтән кием юк. Ка, туктагыз әле. Юмор хисе белән Дневник татарина күптәннән күрешкәннәр юк иде. Ой, гомумән күрешкәннәр юк иде. Ярый, егетләр, мин бит инде монда. Әйдә, мин булганда берәр нәрсә чыгар инде. Ими! Нәрсә? Ими! Дурак бәле! Тукта, монда гына тор. Тагын әйт әле. Ими! Ә бу кем? Ну, егетләр, ну сез моны белергә тиеш бит инде. Сезон буе аның белән уйнадыгыз. Бу оялу хисе. Оялу хисе белән Гений кичәге клубтан бирле күрешмәгәннәр иде. Сәлам, дип уйлады Гений. Мин бу кеше белән таныш түгел, дип уйлады оялу хисе. Все, яра, бар, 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 бар. Все, егетләр, оялу хисе китте, юмор хисе монда. Киттек! Чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Каушалмаган чакларымда катарыңны. Дуслар, сенсация! Марат Яруллинның концертында бер кыз үзенең йөргән егетенә тәкъдим ясаган. Күз алдыгызга китерегез, шул кыз егетнең авылына кул сорарга кайткан. Улым, бар әле әниеңә савыт юарга булыш. Әйдә, утыр. Нәрсә, яратасыңмы минем улымны? Дөресен генә әйткәндә, бик нык яраттым. Яра. Эшең, квартираң бар? Бар, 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 Аллага шөкер. Бар. Хезмәт иттеңме соң? ВДВ. Ике тапкыр. Кара әле, берәр нәрсә булдымы соң әле? Юк инде. Ул бит әле сезнең малай. Яра, ни, туй турында уйлыйсыңмы соң әле? Ну менә үзең аңлап торасың, безнең акча белән проблема, әйе. Менә әнисе өч эштә эшли, һаман акча җиткерә алмый. Ялкып бетте мине шуның трусик носкиларын юып. Кайда минем трусик? Шунда өстәлдә инде. Хәзер барам, табам. Трусик, өстәл. Әйе, безнең пока сушилка юк, шуңа өстәлдә. Мин риза. Улым, Руслан, ашыкма. Руслан. Руслан. Руслан, Руслан! Нәрсә, нәрсә, нәрсә? Син бар сал күлмәгеңне тагын саташа башладың. Пак болын чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Каушалмаган чакларымда. Дуслар, сез инде хәзер утырасыздыр. Блин, ну ул егет бит хаклы. Чыннан да чәчәк тә алып килмәгәнбез дип. Яра, борчылмагыз. Финалга әзерләнебрәк килерсез, ярыймы? Сезнең белән нәмәкәйләр иде. Рәхмәт! Аңламадым мин тагын әйтеп карады тем мин нәмәкәй булды кайсы яктан син әйт кайсы яктан син нәмәкәй ул эзли аның Нәмәкәй Актаныш, җәмәгать! Менә ничек туры килде. Чаллының юмор хисе Чемпионнарның әрсезлеге белән очраштык һәм менә шушындый эффект. Тагын бер кат алкышлыйк әле. Актаныш, Нәмәкәй! Жюри әгъзаларына игътибар һәм кайсысы? Барлык жюри әгъзалары да көлә! Яхшы. Э, сүз әйтергә теләсәгез, рәхим итеп ишетергә әзер сезне. Оятсызлык белән очраштыгызмы? Ярый, э, әйтер сүзегез булса, без шат, юк икән. Алкышлар бирәбез дә озатабыз, Нәмәкәй. Актаныш, рәхмәт. Җәмәгать, алга таба барабыз. Киләсе команда әлеге сәхнәдә чыгыш ясаганы бар. Фәридә Якуповна исемендәге кубокны яулаганнар иде. Алар нәкъ менә Әйдә шаярт уенында Каршы алыгыз, Сабадан Сабалетто такымы! Сабада еш ишетәбез. Сез чаллылар шәһәрдәге кар җыючыларны сүгәсез. Бөтен җирдә көрт, калья, дворларга кереп булмый. Ана, 26 ноябрь, бер грамм кар юк. Во, молодцы, егетләр, мощно эшлиләр. Премия һәрберсенә дә. Тукта әле. Үзем белән таныштырып үтим әле. Мин Алиса Макфоровна, әлеге команданың җитәкчесе. Бу уенга әзерләнгәндә без бик нык борчылдык. Хәтта районыбызның баш бухгалтеры Айнур Аипович та бик борчылды. КВНга акча җитми, үзегезнең акчагызны тотыгыз, диде. Әнә шундый нык күңелле, яхшы, алтын йөрәкле, бик яхшы кеше ул безнең. Ничего себе, Алисия апа, бигрәк матур әйттең син черт дигән сүзне. Ява авызыңа. Дуслар, икенче елга Чаллыга 400 яшь тула! Юбилей! 1960 елларда төзелгән шәһәргәме? Да, прикинь! Вот математиклар сез ичмасам! Соң алайсам без дә Чаллы юбилеен котлап, Сабадан юмор бүләк итик! Китек! Кайвакыт без, хатын-кызлар, үзебезне бик сәер тотабыз. Чаллы урамында булган хәл. Бер аңа, бер! Тарт бер! Тарт, тарт, әйдә! Әйдә! Тик кенә тор әле. Күрмисеңмени, гаишник штраф салып ята. Беренче сук, беренче. Беләм мин сине. Ул сиңа сукса. Рамилә, аңлыйм мин сине, бывшыңны очраттың. Но алай ярамый. Вот хайван! Ияләнгән үзен теге, таягын төртә-төртә. Имгәк. Әйдә әле, әйдә, әйдә, син үзеңнең пистолетыңны күрсәт әле, әйдә, кызыгы бүлсен. Мин аңламадым, сездә нәрсә пистолет бар что ли? Молодец. Булдырдың. Шоптык. Хатын-кызлар волейбол уйнаганда ир-егетләр тынналын алып карыйлар. Карыйбыз волейбол финал уены. Алмаз Даутович, нишисез? Сез бит башка команда тренеры по биатлону. Шуннан бездә бит болай шатланмыйлар. Ә сезнеңләр рәхәт. Әйдәгез тагы бер тапкыр. Ну давай. Бу дөньяда татар кешесе яратмый торган өч әйбер бар. Беренчесе, бакча утау, икенчесе, Госуслуги сайтында регистрация узу, ә өченчесе, балалар бакчасында балалар киендерү. Чаллы, иртәнге сәгать җиде, нәни Тукран балалар бакчасы. Әтием, син вообще самый-самый лучший, мин сине шундый каты яратам, әтием. Син мине бүген иртәрәк килеп аласың бит, әйеме? Ярар, карарбыз. Әтием, мин сине әнидән дә катырак яратам, син шуны беләсеңме? Әтием, мин обедта йокламыйм, сине көтеп ятам, яме? Мә, колготкиңне ки әле. Әти, син мин ясаган рәсемне күрдеңме? Бу нәрсә? Дөнья беткән көн, что ли? Не, бу яз. А бу нинди аждаһа? Бу әни. Нәкъ үзе. У-у-у, Сәлим, Сәлим! Синдә кәнфит бармы? Кәнфит, кәнфит, кәнфит. Бир инде кәнфит юкмыни кәнфит? Нигә сездә кәнфит юк? Сез хәерчеме әллә? Ой, все, тамак ачты. Мин супермен! Бигрәк сәер сездә нянечкалар. Ул биргән кашаны ашыйсы түгел. Бар кер. Әти, син авыртасыңмы әллә? Юк, нигә? Мин просто бүген төнлә әни синең яныңа медсестра киемен киеп кергән, кигән идем. Ул сиңа укол кадады бугай, һәм син кычкырдың. Уф, яра, яра, авызың жоқ, бар, кер, кер бар, кер. Мин киттем компотка! Компотны да эчәсе түгел. Ә ахырдан безгә бу уенда киткәндә главаның әйткән сүзләре белән бетерәсе килә. Менә сезгә уен тузы. И на погоны два валета. Уйнасагыз шулай уйнагыз, без Сабадан, Сабалетта. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушыла. Сабадан Сабалетта такымы алкышлар! Рәмис көлә, Чулпан көлә, Рима Равиловна елмая, Айдар әфәнде көлә, Шакур әфәнде көлә! Дүрт көлә торган, бер елмая торган смайл. Так. Сездән Рима Равиловна бер-ике комментарий көтәбез инде. Ну, көтәбез инде. Ничек болай булды бу? Сезне, сезне чакырабыз безгә Чаллыга, килегез ике Эшкәме бу? елдан. Юк, Ә. эшкә дә чакырабыз, әйе. И безнең юбилейга да чакырабыз. Молодцы, булдырасыз. Яхшы. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сабадан Сабалетта такымы булды. Алкышлар. Ярый, э, дәвам итәбез. Дәвам итәбез. Җәмәгать хәзер сәхнәгә чакырасы килә. Э, киләсе уенчыбызны, э, әйтергә кирәк, бик оста уенчыбыз ике сезон уйнап килә һәм ул гына да түгел, узган уенны, чирек финал уенын ул җиңде һәм 100 мең сум акча отты. Шуңа күрә каршы алыгыз, яңа костюмлы. Әйе, кредитыннан котылган елмаюлы. Һәм бүгенге уендагы 100 мең сум акчага дәгъва белдерүче Дилюс улы такымы. Каршы алыгыз! Яр Чаллыда ярымфинал. Дилюс улы, Дилияр, каршы алыгыз. Give me a parachute. Барыгызга да сәлам! Сәлам, дуслар! Сәлам, Чаллы! Әйе, әйе, дуслар, рәхмәт бик зур килгәнегез өчен. Чаллылар, мин бит үзем дә Чаллыныкы. Менә ышанмыйсызмыни? Мин бит Зяптан. Мин анда э, мине беренче тапкыр кыйнадылар. Әйе. Мин анда беренче тапкыр үбештем. Ә юк, ул киресенчә иде. Мин үбештем, аннан соң шуның өчен кыйнадылар. Гомумән алганда Чаллы бит ул бит Казан сыман. Менә бездә Казанда узды Универсиада, Фиджитал Геймс, БРИКС. Ә сездә узды яз, җәй, көз. Кыш булачак. Бу бер ел эчендә генә. Ярый, ярый, чаллылылар, минем сезгә тәкъдим бар. Менә бу түбәтәй. Әйе. Миңа калса, аның кырыенда Хайер заводын куерга кирәк. Менә. Әйе, мин ну бит инде дөрес булачак, түбәтәй монда хәер дә булырга тиеш. Ярым финал. Монда ниндидер дә булса нәтиҗәләр ясарга кирәк. Шуңа күрә премия! О, хәзер котлаячакбыз. Әйе, безнең номинацияләр бар. Кая монда иң яхшы хатын-кыз роле бирелә. Менә. Дневник татарина, сез аның белән таныш бугай, бирерсез әле, яме. Так, безнең номинацияләр әлбәттә дәвам итә. Гаиләдә иң яратылмаган кеше. Ә, бу миңа, рәхмәт әнием. Рәхмәт. Ә, сез борчылмагыз, бөтенесен, бөтенесен котлаячакбыз. Әйе, әйе, безнең номинацияләр дәвам итә. О, безнең монда повышение, повышение. Так, Римма Равилевна, сез хәзер пресс-секретарь түгел, сез бицепс-секретарь. Ой, рәхмәт, Илзар. Бер үзеңә чыгыш ясарга чынлап та авыр, шуңа күрә мин үземнең татарча нейросетьне булдырдым. Менә карагыз әле, кабызам. О, сәлам, сәлам! Сәлам, мине кабызган өчен рәхмәт. Мин беренче татар нейросеть челтәре. Әйе, анарга төрле сораулар биреп була һәм ул җавап бирәчәк. Әйт әле, Шәкүр кайчан яңадан популярный булачак? Мин әле өйрәнәм генә, миндә андый функцияләр юк. Ләкин дөресен әйткәндә, Шәкүргә бернәрсә дә булышмыячак. Ну, барыбер минем хәтле үк булдыра алмый инде, видите, көлмәдегез дә. Син бит экрансыз бернәрсә дә булдыра алмыйсың. Ничек инде? Менә! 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 Менә, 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 менә. Әй, тукта, тукта. Кызык түгел бит инде, җитә. Алайса, менә бу. Менә, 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 менә. Мин бер үзем чыгыш ясыйм, чөнки 100 меңне дә бер кешегә бүлергә җиңелрәк, рәхмәт. Син үзгәрә аласың. Булды җитте, син хәзер үзгәрә аласың, әле ясасаң. Әфәрин, Дилия Сулу, Дилияр, алкышлар! Кайнар-кайнар алкышлар! Бик яхшы чыгыш тәкъдим итте жюри әгъзаларына. Игътибар! Так, нинди смайлар күтәрерләр икән? Әйдәгез, рәхим итеп. Елмая Шәкүр, елмая Айдар әфәнде Римел. Раилны көлә, Чулпан Гини көлә, Рәмис елмая. Өч елмая торган, ике көлә торган смайл алды безнең. Делюс улы такымы. Так, э, комментарийлар бармы, Рәмис әфәнде, мисал өчен сезгә? Кешеләр сәхнәдә булганда, әйе. Ә, Дөресен генә әйткәндә, минем э, теге сорауларым гына бар иде дияргә. Ә, Беренчедән, син һаман да э, кая укый? Кызың юкмы? Татфак, э, татфакта һаман укыйсыңмы? Әйе. Күп, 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 юк, күпме хәтерлим, син һаман уйныйсың елдан ел, елдан ел. Бетерә алмыйм мин КВН аркасында мине икенче елга гел калдыралар. Җитешмим. Ел саен уйныйм, әйе. Афәрин. Ел саен укыйм. Һәм икенче момент, мин һаман карап торам да, сиңа Минем уйлавымча, минем теге тәкъдим дә түгел, минем уй-фикерем ул, сиңа барыбер ниндидер такым булдырырга кирәктер. Гаилә ясаргамы? Гаилә ясаргамы? Нәрсә бу, нинди киңәш? Бу, бу бик җитди ни. Аңладым, ярар. Юк, ул үзе генә түгел, дөресен генә әйткәндә. Сәхнә артында аның зур такымы бар. Аңа һәрвакыт көч биреп торучы, илһам биреп торучы иптәшләре, дуслары бик күп. Шуңа күрә Үзенең дә яхшы килеп чыга, нишләп? Афәрин. Әлбәттә. Алкышлар, Илүс улы. Хәзер сәхнәгә чакырасы килә, шулай ук әйдә шаярт уенының чемпионнарын. Ул да булса, көрәшеннәр җыелма такымы. Каршы алыгыз. Шаяртны күчерделәр Яр Чаллы шәһәренә. Ялгыш булмагандыр ул, булгандыр ул язмыш. Керәшеннәр сәхнәдә булыйк таныш. Ә Чаллы матур икән, Казаннан ерак икән. Урамнары киң икән, Агеев монда үскән. Ә Чаллы матур икән, килеп җиттек без иртә. Проспект Мирыга кердек, разворот кайда икән? Сәхнәдә керәшеннәр. Ну, керәшеннәр, без почти сезнең кебек, просто безгә менә болай эшләргә ярый. Так, кайсыгыз драм театрының стенасына керәшеннәр чемпион дип язып куйды, ә? Ну, мин. Син җүләр, что ли? Кем инде алай эшли? Без берничек тә буш кул белән килә алмадык, шуңа күрә алып керегез, керәшен чәкчәге! Кай җире керәшен соң моның, ә? Мондый чәкчәк аркасында Денисның хәтта правасын алдылар! Ярым финал, мөһим уен, шуңа күрә без Рөстәм Нургалиевич Миннихановны чакырдык. Хәерле кич, мөхтәрәм ватандашлар. Исәнмесез? Рәхмәт. Э, шаярт, шәп уен. Э, дөресен әйткәндә, монда килүемнең төп максаты э, Чаллыда квартира сатып аласым килә. Сатып алып, арендага сдавать итәчәкмен. Рөстәм Нургалиевич, сез кемгә сдавать итмәкче буласыз? Ничек инде кемгә? Чаллы мэрына. Мэрның бит квартирасы бар аның. Э, нишләп миннән квартира снимать итмәс дип уйлыйсың, что ли? Кстати, квартира дигәннән, э, жюриләргә һәрберсенә миннән бүләк, квартира. Э, ә сез нишләп сөенәсез? Сезнең квартирагызны бүләк иттем бит. Дөресен әйткәндә, Чаллы шәп шәһәр, матур, үсә, КАМАЗ эшли, молодцы. Рөстәм Нургалиевич, дөресен генә әйткәндә, миңа Чаллы бик ошап бетми шул. Авызыңны зяп! Авызыңны зяп дим мин сиңа. Ты что это, специально делаешь, что ли, не пойму? Эшегез бетте, что ли, а? Тяп-ляп не надо делать, все, давай, миниатюраларга күчегез, давай. Сириннәрне күрдем, сине мәхәббәткә төрдем. Күз алдына китерегез, иң очсыз окулистта булган хәл. Исәнмесез, пациент. Э, Сул күзегезне йомыгыз. Так, ничәнче юлдагы хәрефләрне күрәсез? Пока берсен дә күрмим. Так. Ә менә болай. Өченче рәтне күрә башладым. И, Ш, К, Р. Ну все, фиксируем. Ак сириннәрне күрдем, сине мәхәббәткә төрдем. Һәм инде чыгышыбызны дәвам итеп, сәхнәбез түренә Рәмисне, Ник Татаринны чакырасыбыз килә сезнең көчле алкышлар астында. Ак Рәмис, мөмкин сириннәрне булса. күрдем, сине мәхәббәткә төрдем. Сирин чәчкәләре аша, Рәмис. сиңа тәкыя. Рәмис, сез инде утырып аргансыздыр. Мөмкинме сезгә ятырга? Рәмис, без ишеттек сезнең бүген, сезгә бүген, сезнең аккаунтыгызга бүген 250 меңенче подписчигыгыз язылды. Һәм инде шул хөрмәттән бездән сезгә бүләк 250 мең велосикерү. Селкенмәгез, иң мөһиме. Бары тик селкенмәгез, бар да әйбәт булачак, Рәмис. Бар да әйбәт булачак. Иң мөһиме селкенмәгез. Дуслар, алдан сөйләшкәндә Рәмис әйткән инде берәр нәрсә ошамаса, торам да чыгып китәм дип. Ну, Рәмис, велосипед астыннан чыгып кара инде хәзер. Дуслар, сез бәлки ишетмисездер, но Рамис монда бисмилләсен укып ята. Йөрәк, йөрәк тибешен дә тоям бугай мин аның хәтта. Хәзер барып тикшереп килим әле, тибә микән? Тыңлап карыйк әле йөрәген. Э, дуслар, борчылмагыз, Рәмис белән бар да яхшы, просто ул сүгенә, запикали. Рәмис, бүген, бүген сез пост язырсыз, официаль рәвештә мин хәзер велоспортсмен дип. Рәмис, бик зур рәхмәт сезгә. Һәм көчле көчле алкышлар! Рәмис Нивик Татарина! Мәхәббәткә төрдем, сирень чәчкәләре аша, сиңа тәкыяләр үр. Ахырдан нәрсә әйтәсе килә? Сәхнәдә менә шулай сикерткән өчен бәя биргәндә, Рәмис безне сикертмәсә әйбәт булыр иде. Сезнең белән керәшеннәр җыелма командасы булды. Рәхмәт, дуслар. Рәхмәт! Туган ил яра, туган тел яра, Керәшеннәр җыелма такымы. Алкышлар! Монда сәхнәне дә сөртеп алырга кирәк бугай. Барлык Адреналин! Барлык жюри әгъзалары да көлә! Вәт! Вәт, яхшы чыгыш. Комментарийлар булырмы? Шакур әфәнде, сезгә сүз, әйдәгез. Хәер, мин әйтәм, аннары Әйдәгез, Рәмискә сүз потерпевшийдан, бирербез. ага. Сез Э, Керәшеннәр гадәттәгечә иң югары дәрәҗәне тоталар, афәрин. Шулай итеп, алга таба да чыгыш ясагыз. Рәхмәт. Монда инде начар чыгыш ясасалар, без э, белмим нәрсә уйларга да. Гомумән алганда, бу инде бер үзенчәлекле бренд, керәшеннәр командасы, шуңа күрә бүтәнчә булырга тиеш тә түгел идедер, минемчә. Һичшиксез. Афәрин. Һичшиксез. Рәхмәт. Рәмис, рәхәт идеме? Әйдәгез, сөйләгез, нәрсәләр кичердегез? Ой. Нинди истәлекләрегез күз алдыннан үтеп китте, Беренчедән, әйдәгез. кемнең э, фикере иде ул? Әйдә әле, менә хәзер, менә. Рәмисне чыгарабыз, әйме? Өй өстеннән сәпит сикерәчәк. Ну, кемнең фикере иде ул? Креатив бит инде ул. Ну, креатив ул. Андый принцип белән эшләмәде ул. Әйдәгез, Марат, ул менә болай булды. Жюрида кем безгә бик жәл түгел дидек. Ай, а, ш, ага. Әйе. Шуннан Шулай. чыгып уйладык Бу без. Марат Клубниканың киңәше иде. Ә, Аңлашылды. Менә дөресен генә әйткәндә, мин Менә кая ябыгырга кирәк икән. Мин спортзалга йөрим, ул хәлле тиләмәде. Менә монда әйбәт теге сикергәндә. Мин алдым 3 килограммны, менә. Велосипедист студию. Молодцы. Николай. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Рәмис. Бик зур рәхмәт. Шуның белән безнең сәламләү бәйгесе тәмам. Хәзер күчәбез икенче бәйгегә. Ул да булса музыкаль чыгыш, музыкаль номер. Ягъни командалар э, үзләренең музыкаль фантазияләрен эшкә җигеп, ниндидер бер э, җырлар белән, биюләр белән, гомумән музыка көй белән бәйле булган бер чыгышларын тәкъдим итәргә тиеш булачак. Э, беренче такымны без инде җәмәгать беренче такымны сәхнәгә чакырырга әзер. Ул инде безнең шулай ук Казаннан килгән такым 27 гимназиядән Теке ни такымы. Каршы алыгыз. Кадерле дуслар, без сезгә Яңа ел хатирәләрен исегезгә төшереп китәргә тәкъдим итәбез. Сезнең каршыгызда әти-әниләр тарафыннан эшләнгән костюмнар балы. Бу ел кызык, балалар нинди киемнән киләләр икән? Узган елны ананаслар, бананнар, әллә нинди костюмнар бар иде. Хәтта Һа! Исәнмесез? Син, Гүзәл, кем? Мин Серпантин. Серпантин? Әйе. Минем тәндә мишура, кеше тора да шуңа, аллергия да чыкса, рәхмәт әни сиңа. Менә сиңа мишура. Менә апа, сезгә бүләк. Нәрсә? Елан. Елан? Апа, апа, курыкмагыз, елан еланны чакмый ул. Картон, мин картон, яшәсен безнең завод. Пакеттан да шәбрәк акчасы килә әйбәт. Эй, Руслан, син былтырдан башлап шушы картон костюмыңда йөрисең бит инде. Ник, мин бит әти картон заводында эшли. Хәтта безнең өйдә дә Бөтте обойлар картоннан ясалган. Менә, карагыз. Кызык. Менес, монысы кем тагын? Мин суга чумам, чумам, бик озак тынны тотам, рэпны да укый алам, оцени шагу, братан. Ишеттегезме? Бер тында җырладым. Шакур абый, сезгә дә йөзүгә язылырга кирәк. И, сухопутный, син һәрвакыт үз стилеңдә инде. Исәнмесез! Кемгә киендем? Өрәк? Болыт? Әлфинә Әзгамова? Юк! Ә кем соң син? Ә мин кальмар. Мине барысы да ярата, но танымыйлар. Өрәк белән мине бутыйлар. Кальмар? Нишләтим инде, әнинең фантазиясе шуңа гына җиткән шул. Эй, кызык, аңлашылды. Гафу итегез, соңга калдым. Әти тоткарлады. Мумия, шәп. Нинди мумия, мин кар бөртеге. Яңгыр тукта, яңгыр яума әле. Хәзер инде минем вакыт китте инде. Чаллыда чыршы куйганнар, аңла әле. Неужели синоптиклар гаепле? И, Әмир балакаем, кар күптән эреп бетте бит инде. Менә сезгә чылбыр, иң яхшы Чаллы бумагасыннан. Болай булгач, Яңа ел бәйрәменә без әзер! Хөрмәтле яраткан әниләр, көлмәгез бездән зинһар. Кемгә кирәк әйтегезче, мондый кринжовый костюмнар. Икенче яктан карасаң, сезгә кызык, безгә гайбәт. Леккә истә калсын, фотолар өчен рәхмәт. Бармагызны теге нигә теткәне, киенеп килгәнсез монда, син үзеңне белгәнме? Чаллыда чыгыш ясадым без теге ни төркеме, финалга үтәсәк истә калдырыгыз безне. Сезнең каршыгызда теге ни командасы иде. Рәхмәт! Теге ни такымы, зур рәхмәт. Инде яңа ел инде борын очында икәнлеген дә искә төшерделәр. Шулай бит инде балачак хатирәләренә дә кайтардылар үзләренең кәчтүмнәре белән. Я, жюри әгъзаларына игътибар итик әле. Нинди бәяләр куярлар икән, нинди смайлар күтәрерләр? Елмая Шәкүр, елмая Айдар әфәнде, елмая Рима Равиловна, көлә безнең Чулпан Гини, көлә безнең Дневник Татарина, безнең ике көлә торган, өч елмая торган смайл. Комментарийлар бармы? Комментарийлар юк. Озатабыз, озатабыз команданы. Сәхнә артына бик зур рәхмәт, алкышлар. Алкышлар, матур иттереп куллар чабыйк әле. Киләсе булып сәхнәгә чакырасы килә Мамадыштан Изи такымын. Каршы алабыз. Кайсы шәһәрдә бер светофор бар? Бу бит Мамадыш. Ансында инде күптән ватканнар. Бу бит Мамадыш. Шәһәр уртасында сыер бозауласа. Бу бит Мамадыш. Кайда һәрбер кеше урласа. Бу бит Теләче. Хужырак Питрәч. Тик урламыйлар. Бу бит Мамадыш. Туктагыз әле, Менә бу район. Туктагыз әле, туктагыз. Сез нишләп Мамадыштан көләсез? Ышанмагыз аларга. Монда проблема минем шикелле генә. Бюджеты да сезнең сыман. Ә зарплатасы, о-о-о! Ну, кемгә ничек инде, яме? Туктагыз әле, туктагыз. Менә үзем язган җырны, менә сез җырлагыз әле. Искәндәр, сиңа бу. Ну, сезнеке генә дөрес инде. Безнең районда зур өйләр бар. Бу бит сезнеке. Яңа тигез юллар салдылар. Сезнең өйгә кадәр. Туктагыз әле, туктагыз. Монда бит проблема җырда. Әйдәгез үзебезне җырны җырлыйбыз. Мамадышым, минем мамадышым, Ничек түзим инде куанмыйча? Оҗмахларда яшим шикелле, Мөмкин түгел сине җырламыйча. Сезнең каршыгызда Мамадыштан Изи такымы иде. Шуның белән тәмам. Ничек түзим инде куанмыйча? Оҗмахларда яшим шикелле. Мамадыш Изи такымы! Һәм һәм жюри әгъзалары нәрсә ди, нәрсә ди? Так, елмая безнең Рәмис әфәнде, көлә безнең Чулпан ханым, Римма ханым шулай көлә, Айдар әфәнде белән Шәкүр әфәнде елмая. Ике көлә торган, өч елмая торган смайл алды безнең Мамадыштан Изи такымы. Рәхмәт. Әйтер сүзегез булса, микрофон каршыгызда. Юк, рәхмәт. Озатабыз, озатабыз сезне сәхнә артына, рәхмәт. Хәзер чакырасы килә сәхнәгә. Әстәгъфируллаһ дигән чыгыш та булырга мөмкин ул. Ул да булса Актаныштан Нәмәкәй такымы. Каршы алыгыз. Дуслар, безнең музыкаль номер дөньядагы иң стильный төркем турында. Без алар турында артык бер нәрсә дә белмибез, ләкин без финал өчен барысына да әзер. Каршы алыгыз, BTS! Ә юк, Тәүбә төркеме! Егетләр, чыкмыйм мин бу киемдә! То есть Сабантуйга көрәшергә син ул кием белән чыгасың, ә сәхнәгә ояласың? Безне телевизордан караячаклар! Карамаячаклар, безне ТНВга төшерәләр. Так, мин аңламадым, кайда безнең солист? Рәмис, нәрсә бу? Ник үзегез сорадыгыз бит, Чангачкук дип. Чангачкук түгел, Чангук. Ул BTS-ның солисты, ул индеец түгел, ул кореец, аңлыйсыңмы? Әй, мин сезнең ул приксларыгызны аңламыйм. Бүтән вакытта кәгазьгә язып бирегез. Всё, бар әле, киенеп чык. Всё, ярай, әйдә ансыз да җырлый алабыз. Сәлам, кызлар, без Актаныш. Чаллы егетләре, кыйнамагыз. Тукта! Бәй, без бит гомумән җырлый белмибез. Нәрсәгә әйтәсең инде аны, ә? Может, сизмәсләр иде дә. Бәй, без гомумән BTS-ка ошамаган. Ну ничек инде ошамаган? Менә алар матур. Ну, әйе, монда эләктеләр, конечно. Тагын корейскийдан безнең нәрсә? Ә, Илгизәр этләрне уч итеп тешни. Ә нәрсә? Ул беренче башлады. Рәмис, Чанган түгел, Чангук! Бар әле моннан. Нәрсә басып торасың, бар әле ди. Ник син белмисеңмени? Ул Кытай машиналары бу салкында беренче тапкырдан кабынмый бит. А, аңладым мин сине. Вот сталкач шәп китте, ә? Бетәш егетләр, спонсор шалтырата. Әй, исәнмесез? Егетләр, мин сезгә күбрәк акча җибәргәнем. Ун меңне кире кайтарыгыз әле. Соң сез безгә 9 гына мең күчердегез бит. Тә, Гафур, мин аңламадым. Син нигә карадан? Әйттем бит инде, минем кием юк ди. Ә, точно. Әйтче, су, ник күңелем боек, нигә ямансу? Әйтче, агымсу. Комган түгел, Чангук. Ну менә карарбыз уен ахырында Татарстанда кайсының күбрәге бар икән, Җангук микән или Комган микән? Син түгел инде һәрхәлдә, бар. Ю, менә егетләр, без күпме әйбер эшләп карадык, без һаман BTS-ка ошамаган. Юк, мин таптым бер ошашлык, карагыз. Егетләр! Җитешмисез бит минем арттан! Репетициягә йөрергә кирәк аны. Егетләр, ну, безгә биергә барыбер нәрсәдер комачаулый инде менә. Нәрсә дип уйлыйсың? Подштанникта! Әйе, эссе шул, ярый, тәмамларга кирәк. Сезнең белән комганнар иде. Нинди комган? Тәүбә диген. Ә, точно. Сезнең белән комганнар иде. Ой. Тәүбә диген. Тәүбәләр иде, әстәгъфирулла. Рәхмәт! Аңламадым мин тагын әйтеп карады Мин нәмәкәй булдым кайсы яктан син әйт кайсы яктан син Нәмәкәй ул эзли аның башына Актаныш Нәмәкәй! Әйдәгез, жюри әгъзалары, сүз сезгә! Барлык жюри әгъзалары да көлә! Бу с натяжкой дигән жест булдымы? Мин Айдар әфәнде белән сөйләшәсе килә. Сез болай тормышта сөйләшәсезме? Гафу итегез, уяттым бугай, но Юк, сөйләшмим мин тормышта. Язып булса да бирегез әле, нормально барамы соң уен? Ничего болай нормально ошады. Молодцы. Ярар. Иң мөһим элемтә бар, аңлап барасыз. Әйе, яхшы, рәхмәт, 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 алкышлар. Инде хәзер, әйе, бирегә чакырасы килә киләсе такымны, аларга бераз гына әзерләнергә вакыт кирәк. Һәм алар әзерләнгән арада мин инде сезгә үзебезнең яраткан, хөрмәт иткән иганәчеләребезне әйтәсем, ага. Читкәрәк басыйм әле. Әйдә Шаяр татар лигасының оештыручылары. Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның татар телен һәм туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча Татарстан Республикасы Рәисе каршындагы комиссия. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы, Бөтендөнья татар конгрессы, Татарстан Яңа гасыр телеканалы. Алкышлар. Команда әзер. Җәмәгать, каршы алыгыз. Сәхнәдә керәшеннәр җыелма такымы. Күп хатын-кызлар юк-бар аркасында моңсулана. Беләсегез килсә, ирләр дә моңсулана. Әйдәгез карап китик, гаиләдә булган хәл. Күзләремнән минем нурлар китми сыман Эх, Сез кала тизрәк мәктәпне тәмамлап, институтка керәсе иде. Мәктәп, тизрәк институтны бетереп, эшкә урнашырга иде бит, ә. Садикка барасым килә. Абый, без бу кышны ял итәргә тагын бер кая да бармаячакбыз. Беләм. Мин туган көнгә айфон да ала алмыйм бит. Әйе, әйе. Адәм көлкесе бүген Икеле алдым. Нәрсәдән бит? Физкультурадан! Бигрәк кайгың зур икән. Мине беләсезме? Беләсезме? Яратып йөргән кызым ташлады. Минем бит хәтта балаларым лох. Йөрәгемнең чыңгыллары. Ярый әле менә мин 8 яшемдә үземә үзем җитәрлек акча эшли башладым. Ник? Мин дә 8 яшьтә эшли башладым акча. Юләрләр, сәдака бит ул, ә! Но ул бит барыбер синең зарплатаңнан күбрәк. Әйе. Абый, бер, безнең бабай гомер буе КАМАЗда эшләде. Нинди бабай? Безнең әти гомер буе КАМАЗда эшли. Ярый әле балаларымны урнаштырыр эшем бар. Ә туган көнгә, туган көнгә беләсеңме нәрсә бүләк итте әти? Түбәтәй! Сиңа гына түгел, миңа да түбәтәй эләкте. Эх, түбәтәйләр бизнесы да китмәде бит ичмасам. Әле менә хәзер бөтен җирдә квадроберлар китте. Менә минем гомумән квадробер буласым килми. Синең генә түгел, минем дә квадробер буласым килми. Мин әзрәк салсам шундый квадробер! Зәңгәр томан, синең хисең зәңгәр томан. Әле менә урыс теле буенча укытучы репетитор алырга кушты. Синең проблема проблема түгел. Мин платныйда укыйм. Менә моннан акча китә. Кемгә ошап шундый җүләрләр соң сез, ә? Сиңа! Менә беләсезме? Мине әти мыскыл итеп 400 мең дип йөртә. Ә мине, мине әти мыскыл итеп 600 мең дип йөртә. Ә икегез бергә Лада Гранта. Серебристый! Аңламыйм мин бу английскийны. Английский, английский. Аңламыйм мин бу кызларны, туйдырдылар инде. Мин аңламыйм бу тормышны! Так, стоп! Җитте инде җыларга, ә? Басыгыз! Хөрмәтле жюри әгъзалары, чыгарыгыз инде боларны финалга. Әле миңа Казанга хәтле аларның җылаганнарын тыңлап кайтырга кирәк бит. Сезнең белән керәшеннәр җыелма командасы булды. Рәхмәт, дуслар. Керәшеннәр җыелма такымы! Нәрсә бу? Күңелләр тулып киттеме бераз? Нәрсә булды? Менә бит Смайл урынына сезнең фотоны чыгарып куярга була менә. Әйдәгез жюри әгъзаларына сүз. Башта смайлар куеп, аннары соң сүз әйтәбезме? Лия, бу синең җырлаганың өчен, яме? Махсус. Рәхмәт бик зур. Көлә безнең Шәкүр Айдар әфәнде, елмая Рима Равиловна шулай ук елмая, көлә Чулпан Гини, көлә Рәмис әфәнде. Алкышлар. Нәтиҗәдә безнең 3 көлә торган һәм 2 елмая торган смайл алды. Керәшеннәр җыелма такымы. Комментарийлар бармы? Булмаса, озатабыз алкышлар. Ванналарыгызны алып, әйе. Ул арада шулай ук э, экранга игътибар итәргә чакырам сезне. Әйдә шаяр социаль челтәрләренә язылыгыз. Безнең Telegram каналга язылыгыз. Әйдә шаярт уены татар Әйдә шаярт уен Әйдә шаярт уены татар лигасын яратучы кешеләр өчен. Тулы тапшырулар, кыска өзекләр, афишалар, хәбәрләр, приколлар барысы да монда булачак. QR-код экранда. Җәмәгать алга таба дәвам итәбез. Киләсе э, музыкаль номерны безнең хәзер тәкъдим итәчәк сезгә Чирмешәннән килгән безнекеләр такымы. Каршы алабыз. Күлмәгең матур икән, йөзләрең чибәр икән, йөрәгең эшли икән, мине көтә микән? Күлмәгең матур икән. Хәзерге шәһәр балалары авылны аңлап бетермиләр. Хәтта анда кайтырга да куркалар әле. Шуңа күрә нәни дусларыбыз өчен без авылны өйрәнү буенча тапшыру әзерләдек. Сәлам, минем нәни дусларым! Әйдәгез әле, танышып китик. Мин белорус. Без татарлар. Юк, юк, дөрес аңламадыгыз. Мин белорус зәңгәр трактор. Әйдәгез, мин сезне авыл буйлап сәяхәткә алып китәм. Басуда, басуда, Рено Дастер бара, аның эчендә уйный Салават җыры. Әйдәгез бергәләп, уйлап карыйк әле. Кем соң, кем соң, кем соң, кем соң Рено Дастерда? Вәгъдәмне мин үтим, була, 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 асфальтны җәйдерәм. Әй, ну-ка, урлама! Кем бу балалар? Дөрес, бу безнең председатель! Сәлам, дуслар! Мин Дания! Сәяхәтче Дания! Ә мин Эльвира, кибетче булам. Мин авылга әбиләргә кунакка кайттым. Мәгез, әбием җибәрде. Сездән 700 сум. О, балалар, миңа сездән ярдәм кирәк булачак. Әйдәгез әле бергәләп картаны чакырабыз. Карта! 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 Карта. Я карта, я карта, я карта, я карта, я карта, я карта, я карта. Бу карта. Ә безнең авыл кибетендә карталар кулланылмый. Ә нәрсәләр кулланыла соң? Ә хәрефе. Әҗәт. Пенсия әле күчмәде. Әҗәт. Кинәт кунаклар кайтты. Әҗәт. Бабабыз теге дөньяга китте. Әҗәл. Басудан, кырлардан ниндидер кеше бара. Әйдәгез уйлап карыйк, кем микән анда? Нишләп алар кычкыралар? Хрю, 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 хрю. Хрю, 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 хрю. Дөрес, кемдер шашлыктан барлык чүпләрен калдырган. Эх, аларны! Мин Даша, әниемнең капкасына берсе шакый. Мин беләм, кем анда шакый. Анда каядыр чегән йөри. Сез чегәнне күрәсезме, балалар? Әйдәгез бергәләп, чегән урлама! Покупатель кожаную куртку продать. Шуның белән безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты, нәни дусларым. Киләсе очрашуларга хәтле сау булыгыз! Тизрәк кер. Бик зур рәхмәт. Аһа, Чирмешәннән безнекеләр такымы. Алкышлар. Кемнәрнең балалары бар, кемнәрнең өендә көн әйләнәсе мультфильмнар. Дневник Татарина, көлә безнең Чулпан Гений, көлә елмая безнең Римма Равиловна, елмая безнең Айдар әфәнде һәм елмая безнең Шәкүр әфәнде. Өч елмаю һәм ике көлә торган смайл алды безнең Чирмешәннән безнекеләр такымы. Комментарийлар бар. Беренче чыгышта бик аңлап бетермәгән идем сезнең команданы. Менә җылынып киттегез, менә хәзер нык шәп менә. Мин икене күтәрдем менә шулай ике ике тапкыр. Ярый, рәхмәт, озатабыз сезне. Озатабыз сәхнә артына. Рәхмәт. Җәмәгать, инде сез яратып өлгергән, әйе, бик күп, бик күп яхшы көлә торган смайлар күтәргән һәм инде урын-урыны белән сез әлеге кешегә шаккаткан такымны, кешене чакырасы килә. Бирегә ул да булса Татфактан Дилүс улы такымы. Каршы алыгыз! Give me a parachute. Шәкүр миңа өйләнергә тәкъдим итте. Шуңа күрә мин үземнең кызыма тәкъдим ясарга булдым. Үзегез беләсездер, Өйләнгәч, менә нәрсәдерләр белән дә булса саубуллашырга туры килә бит инде, юлыймы? Шулай бит инде, алкышлагыз әле. Бу күбрәк егетләргә карый, һәм минем бар төркем. Әйе, бу төркем, мин алар белән татфакта укыйм. Теге сакалларына карамагыз, мин заочкада. Һәм минем егетлек белән саубуллашу җыры. Киттек! Сау булыгыз, җылы мунчалар, Тәмле балык сыралар. Сауны да көтсен очрашулар, Минем яраткан кызлар. Эй, нәрсә? Кызлар түгел, кышлар матурым. Сүзләрне бутадым. Утыр, утыр, все нормально. Әйдә, тизрәк дәвам итәбез, әйдә. Сау булыгыз минем уеннар. Компьютердагы доталар. Бары бер донат мин ясармын. Хатынның авансыннан. Тукта, нәрсә? Донат? Донат, матурым, син яраткан пирожный менә. Пончик? Пончик, пончик, матурым. Утыр, әйдә, тизрәк дәвам итәбез, әйдә. Сау булыгыз, Әлфияләр. Эльвина, Римма, Айгөлләр. Ник подружкаларыңа акырмыйсың? Минем подружкалар янымда утыра. Ә менә кем иде сәхнәдә? Ой, егетләр, менә бит инде без барыбер сез чакырсагыз, мине чакырыгыз инде, мин сезнең белән булачакмын, яме? Белмим инде, син бит хәзер человек семейный. Юк, минем Яндекс Музыкада семейный подписка юк әле, так что все нормально. Егетләр, ну, егетләр, китмәгез инде, пожалуйста. Көтә мине ипотека. Һәм хатыннан голосовойлар. Матурым, эштән соң Вайлдберризка керерсең әле. Ну, жиза бит инде, жиза, име? Уф, туйдырып бетерде. Юк, Дильяр, мин бүтән болай булдыра алмыйм. О! Мин шундый шат без бергә булуыбызга. Эх! Ләкин мин юк диергә тиеш. О! Үземнең принципларыма юк диергә тиеш, чөнки мин сине яратам. Эй! Эй, китмәгез инде, егетләр, банкет булачак бит, банкет. Банкет. Тукта, тукта, тукта. Нинди банкет? Безне анда әти белән әни көтә. Юк, пожалуйста, соңгы тапкыр мальчишник. Бер бәрим инде, пожалуйста. Ярар, ярар, ярар. Мин Мальчишник. сиңа бер сүз дә әйтмим, ләкин йөрәгең белән сайла. Мине яраткан йөрәгең белән сайла. Менә мин тагын бер, бер үзем калдым. Исәнмесез, мунчалар! Бөтен җирдә носкилар! Саунада көтсен очрашулар! Минем яраткан кызлар! Дуслар, ә, соңыннан нәрсә әйтәсем килгән иде. Бу бөтен әйбер подстанова булды инде, әлбәттә. Что, дурак, что ли, 21 яшьтә өйләнергә? Сезнең алдыгызда Дилүс улы иде. Рәхмәт. Сау булыгыз, аккаеннар, әти-әни, туганнар. Дилүс улы такымы чыгышын карап уздык. Менә шулай. Менә шушындый гаилә тормыш. Чыннан да 21 генәме? Ә? 21? Әйе, Әйе, 21. Прикольно. Тулды гына әле. Синдә дә бар иде андый әйбер төше. Я, әйдәгез жюри әгъзалары, рәхим итеп, бәяләргә, смайликларга күчик. Барлык жюри әгъзалары да көлә! Менә һәм музыкаль бәйгебезне, гомумән уеныбызны йомгаклаячак киләсе команда, ләкин ул команда үзенең реквизитларын тезгән арада шулай ук тагын бер кат үзебезнең оештыручыларыбызга рәхмәт әйтеп китәргә тәкъдим итәм. Ул да булса иде шаярт Татар лигасының оештыручылары Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның татар телен һәм туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча Татарстан Республикасы Рәисе каршындагы комиссия, Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы, Бөтендөнья татар конгрессы, Татарстан Яңа гасыр телеканалы. Алкышлар! Дуслар, музыкаль бәйгене һәм гомумән уеныбызны йомгаклый. Сабадан Сабалетто такымы каршы алыгыз! Һәрбер кешенең тормышында иң көчле хис ул беренче мәхәббәт. Мәктәптә вакытта гашыйклык хисләрен искә төшереп утырыгыз әле, рәхәтләнеп карагыз. Күптән түгел безнең мәктәпкә яңа немец теле укытучысы килде. Бу дөньяда яшәүнең мәгънәсе барлыкка килде 13 яшьтә. Көтмәгәндә килә икән инде ул. Чын мәхәббәт. Шакы-шыкы син киләсең, үкчәле туфли кигәнсең, йөзеп керәсең класска. Бөтенесе торып баса, чәчеңне матур җыгансың, заколка кадап куйгансың, кофточка синең ништяк. Все остальное пустяк, өй эшен эшләмәдем. Беләм синнән ләгәсен, дәрестән соң калдыр мине. Будем только я и ты, тактага чыкканда. Ты дотронешься рукой, Олеся апа, я с тобой. Не говори мне гутен так, не говори мне гутен так. Саумы диеп эндәш, син бит татар кызы. Не говори, не говори, не говори мне гутен так. Син минем Риттер Спорт, мин синең сагызы. Мин сине барыбер үземнеке итәм. Миңа әле 13 кенә яшь, 18 тулсын сразу әти белән сине сорарга киләбез. Мин эшкә кереп тормыйм. Эшкә керәм, сразу мәктәпкә бармыйм. Аннары соң бик матур яшәрбез, Алла бирса. Шнелле диеп уятырсың, Арбатенга озатырсың, радиодан Рамштайн уйный. Гроссмутер коймак ясый, Аудида эштән кайтырмын. Син көлеп каршы алырсың, киндерлар йөгереп чыгар. Фатер диеп кочакла, әлегә утырам синең дәрестә. Тешкә кысылган тузлы кәбестә. Ихле, бедих дип яздым. Ручка белән партага, тактага чыкканда. Ты дотронешься рукой, Лисюшка, я с тобой. Не говори мне гутен так, не говори мне гутен так. Саумы диеп эндәш, син бит татар кызы. Я, я. Не говори, не говори, Не говори мне гутен так. Мин сине ein, zwei, drei. Син мине полицай. Ich kann sie zum Einschlenden, meine Frau! Я, я, битте. Ваказов. Әнвәр. Йоклап киткәнсең бит. Диктантны язып бетерәбез бит инде. Яз әйдә. Гутен так. Не говори мне гутен так. Нәрсә? Гафу итегез, Алисә апа, гафу итегез, гафу итегез. Не обещай, не обещай любовь. Не говори, не говори, не говори мне ничего. Не обещай, не обещай. Саба, Сабалетта! Менә музыкаль номер якынча шулайрак булырга тиеш дип уйлыйбыз. Барлык барлык жюри әгъзалары да көлә! Шәп, искиткеч. Менә малай исеме ничек булды? Рәмис. Әнвәр, Әнвәр. Әнвәр, Әнвәр. Шәкүр, ну. Шулаймы? Менә конкурент, конкурент. Молодец, искиткеч. Туктама, алга, алга. Телефоның бар, төшерә башла бүгеннән үк. Дөресен генә әйткәндә, менә мондый номерларны караганда, әйме, теге була бит шундый бик сыйфатлы, шундый прям шәп сериаллар һәм аның дәвамын күрәсе килә. Бик зур рәхмәт үзегезгә, бик сыйфатлы, прям чын күңелем белән бирелеп утырдым менә бу номерга. Әфәрин! Әфәрин, дөрестән дә. Һәм миңа калса, әлеге номер, әлеге музыкаль номер Татар лигасының алтын копилкасына кереп китәргә тиеш, алтын киштәсенә. Шулай бит? Әлбәттә, Әйе. һичшиксез. Алкышлар тагын бер кат Сабадан Сабалетта такымы. Рәхмәт, әйе, реквизитларыгызны алсагыз була. Менә шушындый күтәренке яхшы нотада инде уеныбызны тәмамладык дияргә була. Хәзер инде барлык командаларны чакырасы килә сәхнәгә. Әйдәгез, сез алкышлыйсыз, командалар сәхнәгә чыга. Рәхим итеп, командалар! Көтәбез сезне. 27 гимназия тегени. Мамадыштан Изи, Актаныш Нәмәкәй. Чирмешәннән безнекеләр. Филология һәм мәдәният ара багланышлары институтыннан Дилюсола. Һәм, һәм Саба, Сабалетта! Керәшеннәр җыелма такымы. Болар барысы да бүгенге уенда катнаштылар һәм инде безнең финалга путевкалар билгеле. Җәмәгать, алар безнең дүрт путевка. Дүрт путевка хәзер жюри әгъзалары гомумән уенга йомгак ясап берничә фикерегезне әйтеп китсәгез иде. Кемнән башларбыз икән, Римма Райоловна, рәхим итегез. Рәхмәт, рәхмәт. Минем яраткан команда Изи Мамадыштан булды. Мин хәзер дә сезне яратам. Минем бүген ач, э, мин үземә ачтым бу команданы. Сабалетта. Дилюс. Керәшеннәр җыелма командасы молодцы. Шәпски. Бик шәп узды бүген КВН. Әфәрин. Яхшы. Айдар әфәнде, әйдәгез, рәхим итеп. Әз генә булса сөйләргә кирәк инде. Әзрәк, шәк кенә. Уен шәп булды. Вообще менә Сабалетта Сабадан команда бик шәп ошады. Аларның визиткасы да мощный булды. Не музыкаль номеры, чып-чын музыкаль номеры булды. Молодцы. Аннары, аннары инде Визитка буенча инде Татар лигасының, наверное, бүгенге көндә иң яраткан командасы ул Актаныш, тоже молодцы. Бөтен командалар молодцы, Сабалар вообще круто. Рәхмәт. Рәхмәт. Мин бүген күп, күп сөйләдем инде болай да. Әмма дә ләкин ике команда турында әйтеп китәсем килә. Беренчедән, ул безнең иң яшь катнашучылар, ул Казан Тегени командасы. Мин хәтта кичәге уеннарда да күзәттем аларның чыгышларын. Алга таба чыгыш ясасагыз, сезнең, әлбәттә, зур киләчәгегез бар. Юмор белән, уен буенча да. Афәрин, мин сезгә уңышлар гына теләп калам. Шушы яшегездә шундый дәрәҗәдә ярымфиналга җитеп, бу чыннан да афәрин. Икенчедән, минем өчен сабаларның шулай чыгыш ясаулары чыннан да ниндидер зур Русча әйтмешли, приятный шок булды. Чөнки элек, кем хәтерли, күбесенчә Саба юморы Рөстәм Нургалиевич тирәсендә генә әйләнәдер. И күбесенчә, күбесенчә. Рөстәм, Рөстәм Нургалиевичны бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Әмма дә ләкин Сабаларның шулай юморларын ачулары, таратулары һәм күрсәтүләре минем өчен чыннан да приятный шок булды дип әйтүем. Шуңа күрә минем өчен ярымфиналда бүтән уеннарны кызганыч ки күзәтеп бара алмадым, әмма дә ләкин бүген күрәм име. Прям афәрин, миңа вообще мощно булды инде. Рәхмәт. Дөрестән дә юморның киң кырлы, күп кырлы икәнлеген ачтылар һәм нәтиҗәсе яхшы баллар һәм жюри зал мәхәббәте шулай бит. Сабалета буенча дип әйтәм инде. Менә иң гадел жюри шулай тәпәчләр белән чутлый. Реально менә Беренче урында Сабалетто белән керәшеннәр җыелма командасына бирер идем. Яхшы. Рәхмәт. Сез нәрсәләрдә чутладыгыз? Шәп уен, искиткеч уен. Монда менә мин күрәм таныш йөзләрне, менә Әйдә Шаярт белән бергә картайган КВНщикларны дип әйтим. Оп, миңа эләкмәде. Оп. Син дә бар анда. Менә керәшеннәр, молодцы, тоттылар һаман. Торыгыз. Мин әйтәм бит, нәмәкәйләр, ничәнче ел күрәм мин сезне. Сез һаман кая бастырдык, шунда бастыра. Һаман да менә әфәрин, әфәрин, яңа командалар, яңа йөзләр. Менә бүгенге уенның орышын урдыгыз менә, молодцы барыгыз да. Әйбәт, рәхмәт. Булдымы? Нәтиҗәләр ясадык. Смайликларны чутладык, без аларны балларга әйләндердек. Һәм җәмәгать игълан итәбез хәзер сезгә. Шатланып. Без игълан итәбез, сез алкышлар биреп барасыз. Җиденче урында безнең бүген Чирмешәннән безнекеләр такымы. Алтынчы урын. Теге ни? Бишенче урын. Мамадыш! Изи! Дүртенче урын Дилосова! Финалист! Өченче урын Керәшеннәр җыела такымы! Икенче урын Саба Сабалетта! Уенның җиңүчеләре Актаныш Нәмәкәй! Финалга путевка һәм 100 мең сум акча белән бүләкләнә Актаныш Нәмәкәй. Һәм җәмәгать ашыкмагыз! Кечкенә генә интрига һәм сюрприз. Безнең финалга боковушкада гына бер урын бар иде. Әлбәттә, финалга чакырабыз Мамадыш Изи! Менә шундый интригалы ярым финал җәмәгать тагын бер кат. Финалда безнең катнашачак Мамадыштан Изи, Дилюзгулы, Керәшеннәр һәм Саба. Актаныш! Алкышлар. Бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен, безнең уеныбызны караганыгыз өчен. Киләсе очрашуларга кадәр финалда очрашырбыз. Пока-пока!